Кызыклы факт, дөньяда якынча 40 меңнән артык һөнәр бар икән. Дөрес, бу сан үзгәреп тора, чөнки бер һөнәр барлыкка килсә, икенчесен аның юкка чыга. Мәсәлән, әле яңа гына блогер дигән тагын бер һөнәр барлыкка килде. Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе матбугат.ру порталы белән бергәлектә әлеге татар блогерларын таныту максатыннан блогер татар дип исемләнгән бәйге игълан итте. Бу гади генә бәйге түгел, төп шарт социаль челтәрләрдә, ВКонтакте, Инстаграм сәхифәләрендә, YouTube каналда һөнәрең турында татарча сөйләү. Конкурс кагыйдәләре буенча 10 җиңүчегә акчалата бүләк тапшырылачак. Бәйгегә гаризалар кабул итү берничә көн элек тәмамланды. Жюри әгъзалары бәя бирүгә кереште. Тапшыруыбызның бүгенге кунагы блогеры татар бәйгесен оештыручы Данил Сәфәров беренче нәтиҗәләрне игълан итәргә килде. Данил әфәнде, исәнмесез? Хәерле матур көннәр сезгә. Исәнмесез, сезгә дә рәхмәт чакырганыгыз өчен. Безнең әлбәттә беренче очракта саннар кызыксындыра. Менә блогерлар хәзер бик күп. Ә менә һөнәри блогерлар татарда күп микән? Әйе, бу бәйгене башлаганда да нәкъ менә сез әйткән сорауны үз-үзебезгә биргән идек. Бармы соң алар? Мондый бәйге оештыру гомумән актуальмы дигән шик-шөбһә бар иде. Әмма игълан иткәч, эшне башлагач, чыннан да бик кызыклы кешеләр килеп чыкты. Араларында 10 мең, 20 мең, 30 мең, 50 мең, 100 меңгә кадәр җиткән укучылары саны җиткән блогерлар бар. Без аларны белми идек, тандый кешеләрнең булганын. Нәкъ менә шундый кешеләрне табыр өчен дә эшләгән идек бу бәйгене. Һәм алар бар. Бәйгенең үткәрелү вакыты гына бераз кыска кебек тоелды. Шәхсән миңа үземә, чөнки бер ай гына вакыт бирелде. Ул чынлыкта бер ай гына булмады. Без игълан иттек инде бу бәйгене 2020 елның декабрь ахырында ук. Ни өчен шулай тоелгандыр бәлки, менә шушы яңа ел бәйрәмнәре, аннары яңа ел каникуллары белән бераз гына бу турыда бик ишетелмәде. Әмма дә ләкин менә шушы яңа еллар узу белән без аны игълан иттек. Аннары менә шушы көн килеп җитәрәк инде менә бу пиар кампанияны да арттыра башладык. Шуңа күрә менә соңгы көннәргә июльдә аның пиары да дип. Шулай да менә ничә гариза кабул итеп алды сезнең инде комиссия? Барлыгы 130-дан артык гариза килде. Без моны башлаган вакытта 50-дән артса без бик шат булыр идек дип башлаган идек. Менә 130-дан артты. Һәм дә алардан менә хәзер инде 65-не сайлап алдык, 65-тән 25-не сайлап алдык. Хәзер менә 25-тән 10-не сайлыйсы бар. Менә шулай кыскарта шорт-лист дип атыйлар бит инде, шулай әйтә, менә җиңүчеләр санына килә. Аудиторияга килгәндә кемнәр күбрәк катнашкан икән? Олылармы, әллә инде яшьләрме? Шунысы шатландыра, төрле яшьтәге кешеләр бар. Ә инде тематикага килгәндә, әлбәттә, бу аңлашыла да, күбрәк аш-су осталары. Аш-су осталары арасында хатын-кызлар бит инде урта яшь һәм уртадан өлкәнрәк яшьтәгеләр. Аларның менә 30, 40, 50 мең подписчиклар дип әйтик инде, русча әйтеп әйткәндә булган блогерлар шактый икән. Менә без мин менә мәсәлән моңарчы 1-2 кешене генә белә идем, алар 10-гә якын, 10-дән артып китә икән. Бәйгегә багышланган матбугат конференциясендә сез бер фикер әйттегез. Әгәр дә инде менә шушы һөнәри блогерларны без күрсәтсәк, аларның һөнәрләренә карата мәхәббәте тагын да артыр иде дип. Менә сез бит инде беренче булып әлеге эшләрне күрдегез. Мәхәббәт сизеләме менә шушы һөнәреңә карата? Үзеңнең һөнәреңне социаль челтәрләрдә күрсәтү, ул үзеңнең һөнәреңне яратуның бер билгесе шикелле кабул итәм мин аны. Менә без һәрберебез иртән эшкә барабыз, шулай бит. Кемдер яратып бара, кемдер яратмый бара. Бу бөтен тормышыбызга йогынты ясый торган әйбер. Әгәр дә син яратып барасың икән, сиңа үзеңнең һөнәрең турында сөйләү ул кызык кына дип уйлыйм мин. Кайберәүләр менә шимбә, якшәмбедә эшли, арттан куган өчен түгел, ә үзенең һөнәрләрен яраткан өчен. Шуңа күрә, әгәр дә менә бу бәйге аркылы үзеңнең һөнәреңә башкачарак карый алсаң, аны ярата башласаң, без менә аеруча шат булыр идек. Менә шулай бөтен тормышыңны социаль челтәрләргә элеп бару һәм инде менә шушы эшеңне бөтен серләрен ачып салу, ул дөрес микән? Ничек уйлыйсыз? Әле серләрне ачканчыга хәтле дә бик. Менә шундый һөнәрләр бар, аларны бик күрсәтергә дә ярамый. Юк, андый һөнәрләр алар күп түгел, алар әз. Андый һөнәрләр инде күпчелек һөнәрдә монда
күрсәтерлек әйбер юк түгел, күрсәтергә мөмкин. Һәм бу бит әле бер момент бар монда. Син үз һөнәреңне күрсәтеп, үзеңнең эшләгәнеңне күрсәтеп, үзеңнең экспертлыгыңны да алга чыгарасың. Сиңа инде эксперт буларак мөрәҗәгать итә башлыйлар. Мәсәлән, син стоматолог, ти ничек эшләгәнеңне күрсәтәсең, сиңа клиентлар килә шул рәвешле. Монда төрле яктан отасың син. Һөнәреңне ярату буенча да моны монетизация дигән сүз бар хәзер, социаль челтәрләрне акчага әйләндерү. Менә шушы аудиторияны син акчага да әйләндерәсең. Һәм менә шундый фикер бар, теге эшләгән арада кумачау итмәме дигән әйбер дә бар бит әле, социаль челтәрләр алып бару. Менә укытучыларның шундый шаярып әйткән сүзләре бар. Сезгә аңлата үзем аңладым дигән. Шуңа күрә шундыйрак рәвештә караганда, син үзеңнең һөнәрең турында сөйли, үз һөнәреңне күбрәк аңлый башлыйсың шикелле тоела миңа. Шуңа күрә моның мин зыянын күрмим, барыр тик файдасын гына күрәм. Бәйләгәндә нинди таләпләрдән чыгып бәя бирәчәксез җиңүчеләргә? Монда бәяләр берничә төрле. Гомумән бу бәйгенең максаты бит инде менә безнең татар телен куллану даирәсен киңәйтү социаль челтәрләрдә. Бу безнең Ахматов Марат Готовичның Хәйр Фатихасы дип әйтик, менә бу милли тема һәм дә иң беренче шул татарча булсын. Аннары инде әгәр дә татарча булып татар шрифтлары кулланып язсалар, тагын да яхшырак. Әле бит бөтен кеше дә татар шрифтлары кулланмыйча да яза. Язучылар арасында. Шуннан соң даимилек, активлык, подписчикларның, язылучыларның саны, бизәлеш. Монда төрле критерийлар, алар безнең барысы да бәйгенең нигезләмәсендә язылган. Төрле яктан карап бәя бирәчәк. Нигезләмә буенча 5 блогер безнең медиа өлкәсеннән сайланып алыначак, әйдә 5 блогер төрле эшче һөнәрләре, әйеме? Әйе, безнең шулай бара. Ягъни, әгәр дә без бу бәйгене бары тик блогерлар бәйгесе дип атасак, безнең медиа шәхесләр, алар яхшы мәгънәдә әрсезрәк бит инде, шулай бит. Без барыбыз да камерадан да ялмыйбыз, язырга да, сөйләргә дә ялмыйбыз. Без отыр идек барыбыз да. Сез дә, мин дә, танышларыбыз да. Без шулай әйттек, монда безнең максат гади кешене, шартлы рәвештә шулай дип атасак, гади кешеләрне җәлеп итү. Һәм без максатка ирештек. Менә килгән гаризалар арасында да күпчелекне менә шушы гади кешеләр, гади хезмәткәрләр тәшкил итә. Димәк, инде сез үз максатыгызга ирешә алдык дип санап буламы? Әйе, җиңүчеләр әле безнең менә 21 февраль көнне игълан ителәчәк. Бу туган телләр көне булачак. Символик рәвештә. Аның игълан итүе булачак интернетта 21 көнне. Инде тантаналы рәвештә бүләкләве бераз гына соңрак, менә шушы 23 февраль бәйрәмнәреннән соң булыр дип көтелә. Әле төгәл көне юк. Мин уйлыйм, менә матбугат чаралары аша барыбыз да күрербез. Аннан соң Данил әфәндесенең бик тә кызыклы бер фикерегез басылып чыкты Ватаным Татарстан газетасында, мин аны укып китәм шулай ук. Ни өчен яшьләр арасында хәзер Instagram түгел, TikTok популяр дигән сорауга җавап бирәсез? Чөнки яшьләр табигатына аерым булу, бүленеп чыгу хас. ВКонтактега өлкәннәр кергәч яшьләр Instagramга китте, Instagramга өлкәннәр кергәч хәзер инде яшьләр TikTokка китте. Өлкәннәр TikTokка киткәчтен яшьләр тагын нәрсә уйлап чыгарырлар микән? Бик кызык әйеме? Менә шушы яшьләргә, яшьләр аудиториясына кагылышлы берәр бәйге игълан итү нияте юкмы сездә? Нәкъ матбугат порталы дип әйтәсем килде. Аерым яшьләр өчен андый уй юк. Гомумән яшьләрне аларны нәрсәгәдер җәлеп итү интернетта дип әйтелгән социаль челтәрләрдә җәлеп итәсе юк. Алар үзләре дә актив. Безгә кирәк әзме күпме менә шушы актив булмаган кешеләрне бераз тормаштыру дип әйтик инде. Селкетеп җибәрү. Шуңа күрә нәтиҗәсе, икенче вариантның нәтиҗәсе яхшырак та булырга мөмкин. Һәм дә безнең бу бәйге Алла бирсә дәвам итәчәк. Бу юлы инде блогер.татар дигән бәйге ул һөнәр ияләре блогерлар арасында булмаячак, башка формада. Һәм без аны Алла бирсә якын арада игълан да итербез. Ярый. Бик нәтиҗәле эшләр башкарасыз, уңышлар теләп калабыз сезгә. Чынлап та инде хәзерге заман артыннан ияреп җитә торган түгел, күпме яңа сүзләр килеп керә безгә. Бүгенге иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен зур рәхмәт сезгә, Данил әфәнде. Уңышлар телибез сезгә. Рәхмәт, исән сау булыйк.